Кайда? Çok da dertli түгел. Мен аңлауымша, мына шушы перчаткага ниндейдир семенкалар салалар да, ишик. Мына шушы шприцга шушы әйберләрне каян алыш? Ул нәрсә дип атала иштәге әйбер? Семенкалар нәрсә дип атала сезнең телдә? Нәрсә лүгетләреннән алалар инде, кайнатынан тиздән алалар инде. Әйдән күрше авылның сыеры үзегезгә шаман. Ирек abi, шундай бер сорау. Синең шутлаган бармы? Вот ничә тапкыр киттең, и ничә тапкыр вот. Юк, мин дөрес аңлый дип аңладым соң инде мин калган. Менә тыккан сайын тәбәйин. Аңладың короче. Юк, алай. Хатыннан келип туган сен бар. Дай күп тыгы файда алды, бер тыгы файда алды. Менә бер тыктың да, һәм шундан соң вот итогны кайчан беләсең син? Бер атнаданмы, ике атна, бер тест бармы? Итогны бу җегет белән. 32 көннән. 32 көннән. То есть 32 көн буе син сыерга карап примерно, а вдруг булмаса нишлисең 32 көннән соң? 32 көннән соң тагын сементәсең. Менә ул сыер белән инде команда бирәме, что мин готова или мин әле ну типа мин булдым или ул беренче 32 көннән УЗИ карала. УЗИ белән билгеле була, ул буазмы юк икән. УЗИ? Ничего себе. А УЗИны син үзең эшлисең? Үзем бар. Вместо гинеколог бар, что ли? Система була гинеколог түгел. Гинеколог була. Гинеколог? Пока ваш гинеколог